Хайырлы күн дуслар, мына бүген Теләші якларында жүрибез әле. Теләші теге баштан узып киткәчтен Теләшедән ничә 5 километр буладыр инде шушындай. Матур гына басмалар белән әз генә су кырыена жол ясап, машина белән туктап, Нурия чишмәсенә төшеп, менә шулай су җыя аласыз. Шулай изге чишмәләр безнең артып торсын, безгә рәхәтлек, шифалык берип торсын. Без инде кадерләп, шүпләмичә генә саклап шулай һәрбер үткән барган кешегә кереп, рәхәтләнеп су эчеп чыгарга җайларын бирсен. Су тәмле, эчәбез. Эчәргә савытлар гына юк. Но, ансы проблем түгел. Теге яктан килә чишмә, тау башыннан төшәдер инде ул. Тегендә әзрәк кенә ай белән ясаган манара күренеп тора. Күрәсең, шунда җыела су һәм монда килә. Бусы инде елга, Мишә елгасы бугай, ялгышмасам.